Татарстан біздің йортыбыз Республика этномәдәни фестивалі 2012 елдан бері үткәрелеп килә. Фестивалінің бір зона туры инде 3-нче ел рәттән Мөслимдә уза. Анда катнашучыларны район башлыгы Альберт Хуҗин һәм фестивальның жюри рәисе Казан дәүләт мәдәният институты доценты Азат Зарипов сәламләде. Мы всегда все праздники отмечаем вместе. Мы очень с уважением относимся к традициям. А для чего это нужно? Вот вы национально здесь в костюмах, все дети, да? Это нужно для того, чтобы вы знали ваши корни, знали ваши традиции, знали, как жили ваши дедушки и бабушки, какое воспитание давали. Это является фундаментом, и если этот фундамент не нарушен, если он крепкий, то наше государство, наш Татарстан, он всегда будет процветать. Район башлыгы фестивальның зона турында катнашучы район вәкилләренә һәм жюри составына тәмле күчтәнәчләр тапшырды. Бу көнне тамашачыларга 50-гә якын номер тәкъдим ителде. Аларда 500-гә якын бала һәм өлкәннәр чыгыш ясады. Безнең Татарстанда яшәүче төрле милләт вәкилләрен берләштерә торган бердән-бер фестиваль. Безнең битендә татарлар, руслар, төп яшәгәннәр, чуашлар да бар, мордвалар да бар. Алар да менә катнашалар үзләренең мәдәни националь инструментларында уйныйлар, бийләр, җырлыйлар. Шуңа күрә минемчә без Татарстан башка республикалардан караганда иң яхшы республика. Чөнки ул берләштерә барлык милләт вәкилләрен. Шуңа күрә бу фестиваль кирәктер дип уйлыйм. Шуннан да мындай конкурслар күбрәк булып торсын, булып торсыннар алар. Безнең балаларда туганлык хисен уята. Туган илебезнең горурлыгын һәм патриотик тәрбияләү бирә дип уйлыйм мин. Дем районда безнең 13 милләт дус тату яши. Бүгенге көндә бу фестивальдә катнашучыннан да безнең милләтләребез өчен горурланып, үзләре теләп катнашалар. Без бүген төрле телдә, татар телендә дә, рус телендә дә, морый телендә дә чыгышларыбызны алып килдек. Һәм бу бәйгенең кирәк дип саныйм. Без үзебезнең бабаларыбызның, әти-әниләребезнең гореф-гадәтләрен югалтмыйча балаларыбызга җиткерергә тиеш дип уйлыйм. Фестивальның зона турында иң яхшы милли коллективлар, җырчылар, төрле уен коралларында уйнаучылар һәм инструменталь ансамбльләр сәхнә тотты. Мөслим районы данын яклап, фестивальдә 20-гә якын коллектив һәм аерым башкаручылар чыгыш ясады. Барлык коллективлар һәм катнашучылар фестивальдә катнашучы дипломнары белән бүләкләнде. Фестивальның гала концерты 4 ноябрь көнне Казан шәһәрендә узачак. Барлык катнашучыларга уңышлар теләп калабыз. Фәридә Гаинкинова, Динар Нуркинов, Мөслим телевидениесе.